Хөрмәтле райондашлар, Сезне Халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Конституциясе көннәре белән ихлас котлыйбыз. Аның беренчесе илебезнең күп милләтле булуын, милләтләр һәм диннәр арасындагы бердәмлекне гәүдәләндерсә. Икенчесе төп законыбыз Татарстан Конституциясе көне республикабыздагы тынычлыкның, икътисади тотрыклыкның, халыклар дуслыгының ныклы булуын раслый. Районыбызда татарлардан тыш хезмәттә тырыш утмуртлар да, шигъри күңелле марилар да, сабыр халыклы руслар да үзара тыныч, дусларча тату яшиләр һәм тормыш матурлыгы хакына тырышып хезмәт итәләр. Авырлыклардан чыгу юлларын бергәләшеп табалар. Бу бердәмлек милләт-ара туганлык ерак гасырлардан бирле килгән. Бәлки, безнең халкыбызның тырышлыгының, тормышчанлыгының, киләчәккә ышаныч белән карауның нигез ташы да шушындадыр. Безнең иң олы максатыбыз бүген гасырлардан килгән шушы бәрәкәтле туганлыкны саклау һәм ныгыту. Гажано эшйоз, дечкалачком теледыз, калыкёсты огежияш нуналын. Шулмышен сижишком телетлы, юн тазалы, огдес огды, гажасанов волоса улон. Вань ужьосады, ажишкон йоз, котьку йыр вылады, мед пиштос, яркыт шунды. Кадерле карандашларым, Сезне шын күңелдән Халыклар бердәмлеге көне белән тәбрик итәм. Гасырлар дәвамында сузылып килгән дуслык җирләребез аерылмасын. Тынычлыкта һәм татулыкта бер-беребезне хөрмәт итеп яшик. Пагалны йолташлар, чыладамат Россиясе калык-влакын ик оян улмо кечыштене шокшын саламлена. Шочмо элыштына пеш шуко тӱрлӧ калык ила. Кажныже шке йылмыже, илыш-йӱлаже, койыш-шоктышыжо да тӱвыраж дене ойыртемалтеш. Шочмо кундемыштына умбакыжат илышна воранен шогыжо. Вуй ӱмбалнына эре тынысле, канде кава лийже. Илыш корнына кужу, тӧр да пиалан лийже. Эше ик гана пайрем дене. Россия всех объединяет, народов много в ней живет. С Днем Единства поздравляем, что празднует родной народ. Бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар!
Nişek taşla gidip, nişek yetip gidip, Sül boyunda üsken dağlarına. Ağa şişmelerde, bilmiş kergede, Taşla gide almamalarına. Üsken şuşu, jirneyin bir kışı, gider geldi bana kalına.
Российской централизованной сельской клубной системы.